Башкалабыз Казанда Бүтін Дүния Татар Конгрессінің 8-ші съезді үз ишин тамамлады. Казан Экспоның Илхам Шакиров исемендәге концерт залында узган пленар утырышта Татарстан Республикасы президенты Рустам Минниханов, Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев катнашты. Чарадан махсус репортажны Айзилә Батырханова әзерләде. Быйыл Бүтін дөнья татарлары өчен зур вакыйга. Бар татарларны бер йодрыкка туплап торучы. Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә төзелгән 450-дән артык милли мәдәни оешманы берләштерүче Бүтін дөнья татар конгрессы оешуга 30 ел. Тарих битләренә әйләнеп кайтсак, 1992 елның июнендә Татарстан Республикасы президенты карары нигезендә Бүтін дөнья татар конгрессы оеша. Ул вакытта конгресс рәисе итеп Индус Тахиров билгеләнә. Баштагы 5-10 ел эчендә конгрессның нигезе солына. Бу чорда илдә сәяси вазгыять та, икътисад һәм финансларда катлаулы хәлдә иде дип сөйли бу елларның шаһитлары. Конгрессның 30 ел эчендә берничә үзгәреш этабы булды. 90-нчы елларда демократия вакытында бетерде. Аннан соң 2000-нчы елларда әзрәк вертикаль көчәя башлагач икенче торды. Бүген инде соңгы дәвердә бигрәк тә яңа шартлар барлыкка килде. Һәм үзгәрешләр яңаша киттеләр хәзер. Бу мин уйлыйм, конгресс башындагы шәхесләрдән тора, гомуми вазгыятьтән, сәясәттән дә тора. Ул конгресс теге хавасыз пространствода яшәми. Без Россия эчендә яшибез һәм мәҗбүр без шушы шартларга күнегергә. Шуңа күрә дөрес әйткән вакытта яхшы вакытлар да булды, начар вакытлар да була. Башкортстаннан килгән Тимур Юсупов та үзенең беренче съездда катнашуын бик яхшы хәтерли. Мин яшь егет, 20 яшьлек студент буларак, монда беренче конгресста катнаштым делегат буларак. Гали Акыш килгән Германиядан, алар белән танышып, аралашып, Америка татарлары килгән, төрекләр килгән. Шуңа күрә бик шундый истәлекле ничек тә хисләр калган үземдә. Һәм менә 30 ел узгач, тагын насыйп итте монда катнашырга, күрешергә, ошо атмосферага эләгергә. Бүтін дөнья татар конгрессы 2005 елдан башлап төбәкләрдә татар үзәкләренең һәм иҗтимагый берләшмәләренең, ассоциацияларның эшчәнлеген җайга сала. Ул елларда рәис итеп Ринат Закиров сайлана. Безнең менә эшләребезнең шиге юк. Безнең халкыбызның гореф-гадәтләрен, йолаларын, безнең татар халкының дәүләтчелеген ныгыту буенча, телен саклау буенча безнең бурычларыбыз искиткеч зур. Бүтін дөнья татар конгрессы татарларның таянычы. 300 ел эчендә күп еллык эшчәнлекнең иң мөһим нәтиҗәләреннән берсе татарлар гамәл стратегиясе документын булдыру дип белдерде үз чыгышында Осил Шейхразиев. Моннан 5 ел элек милли шура барлыкка килә һәм ул татар милли үсешенең юлларын билгеләүчегә әйләнә. Татарстан Республикасы президенты Рустам Минниханов 2020 елдагы Дәүләт Советына еллык юлламасында стратегияны гамәлгә ашыру Бүтін дөнья татар конгрессының төп бурычы итеп билгеләнә. 20 елдан башлап конгрессын эшчәнлеге Татарстан татарларның гамәл стратегиясе белән тәңгәл килә. Стратегияны гамәлгә ашыру йөзеннән дәүләт ягыннан да ярдәм күрсәтелә. Татарстан Республикасының дәүләт программаларын финанслау күләме шактый арта. Шуңа күрә, хөрмәтле съезд делегатлары исеменнән Мөхтәрәм Рустам Нургалиевич, сезгә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Алга таба ялкынлы чыгышлар, тәкъдимнәр бер-берсенә үрелеп барды. Милли шура әгъзасы, Дәүләт Советы депутаты Ркаил Зәйдулла без кем соң дигән сорауга җавап эзләде. Башыбызны чиләккә яшермичә аслыбызны югалтмаска өндәде. Читтәге мәктәпләрне дә онытырга ярамый. Мәсәлән, Саратовта, Самарада, шулай зур татар авылларындагы мәктәпләрне Бүтін дөнья татар конгрессы үз канаты астына алса, мен монда финанслау турында сүз алып бармыйм, әлбәттә ул да комачау итмәс иде. Ләкин менә атаклы кешеләр белән, татарның атаклы кешеләре белән очраштыру, милли патриотик тәрбия, язучыларның ачык дәрес бирүләре, монда төрле формалар бар. Һәм бу мәсьәләдә
Уйланырга кирәк. Гомумән без халык милләт буларак үзебезнең планнарны еракка төзәргә тиешбез. 3-5 елга гына түгел, 30, 100, 200 елга нинди зур бөек максатлар куйган булган безнең татар халкы. 100 ел элек уйлап карагыз, бүген шартлар икенче, мөмкинлекләр икенче, һәм без казанышларыбызны югалтмаска тиешбез. Шуңа күрә без бүгенге көндә бөтен тормакта үсү юлларын карарга тиешбез. Сәнгать микән, мәдәният микән, әдәбиятмы ул, башка төрле юнәлешләрме? Менә ул вакытта татар халкы гел шундый бәрәкәтле хәрәкәттә булачак. Үзбәкстан Республикасы Татар һәм Башкорт аксакаллар шурасы рәисе Рим Гыйниятуллин татар көнен булдыруны тәкъдим итте. Шулай ук шәһәребез урамнары исемнәрен дә татар халкына бәяләп бетергесез зур өлеш керткән татар шәхесләре белән атарга дигән фикер белдерде. Центрда Бауман дигән урам бар. Кем белә шул Бауман кем икәнлеген? Һич кем белми. Бер грамм Татарстанга, татар халкына, татар теленә, татар милләтенә, Казан шәһәренә бер тамчы бармагын сукмаган кешенең урамы шунда тора. Мин әйттем, менә шул урамны biz менә картайган кешеләр киткәннән кин яшьләр бит исләми бу нәрсәне. Моның өчен мен менә язып Конгресста үтенеп сорыйм. Шунда язып куйылсын, менә шу урамны Шаймиевның исеменә куйырсын ди. Һәр кем үз җирлегендә, үзе яшәгән җирлектә эшләргә тиеш. Нәрсә булдыра ала, шуны эшләргә тиеш. Шуңа күрә, әгәр дә без көтеп ятсак, кемдер безгә ниндидер мөмкинчелекләр тудырыр, кемдер безгә ниндидер акча бүлеп бирер дип көтеп ятсак, бер эш тә бармаячак. Минтимер Шәймиев үз чыгышында Конгрессның тарихи юлын искә алып, аны татарлар исеменнән рәсми сүз әйтүче, улы вәкаләтле мәҗлес дип белдерде. Ана ничек кенә булмасын, ничек кенә килеп чыкмасын, үз сүзләребезне шушында җыелышып, бөтен дөньяга әйтә алабыз. Бу әйтәсем килә зур җиңү. Бу таныш юл белән инде дөресен әйткәндә үз горурлык хисләреңне күтәреп эш итү ул безгә көндәлек тормышыбызда һәм рухи һәм көндәлек тормышыбызда эшләргә көч бирде, бирә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съезды делегатларына, кунакларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Безнең бөтен эшебез менә без сезгә таянабыз. Менә монда иң актив делегатлар, алар монда урыннардагы активистларыбыздан без сезнең белән бергә шушы эшне башкарабыз. Без менә бергә булсак, без көчле булабыз. Шуңа күрә сез үзегезне саклагыз, без бергә булырга тиеш һәм көчле булырга тиеш. Рәхмәт сезгә барыгызга. Пленар утырышның төп соравы алдагы 5 елга Милли шура рәисен, аның урынбасарларын һәм Милли шура әгъзаларын сайлау. Алдагы 5 елгада мин Василий Габделгаязович Шахразиевны Милли шура рәисе итеп сайларга тәкъдим итәм. Шулай итеп, алдагы 5 елга Милли шура рәисе итеп Василий Габделгаяз улы Шайхразиев, аның беренче урынбасары итеп Данис Шакиров, урынбасарлары итеп Илдар Гыйлметдинов һәм Дания Захидуллина сайланды. Аллаһ насип итсен, тагы алдагы 5 елда кулга-кул тотышып, президентыбызның ярдәме белән яңа үрләргә менеп, татар халкын мәңгелек итәргә, бердәм булып, бергә булып. Соңыннан исә Милли шура 75 әгъзадан торган яңартылган состав белән очрашты һәм җиң сызганып эшкә кереште. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.